أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Аллаху Субханаху ва Тағалаға барша мақтауларыбыз, хамд саналарыбыз болсын. Аллаху Субханаху ва Тағаланың елшісі пейғамбары Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға ерек түрлерімізден шыққан салават шарифаларыбыз ерішсін. Аллах Тағала хар паша мұсылман қардашыларыбызға екі дүния бақыты дәрежесін насып етсін, рахметін, бәрәкетін берсін, гүнахларын кешірсін, аларның хамдаки екі дүния бақытларына дәрежелеріне ерішірге насыплар етсін. Мақтарам қардашлар, енді бүгін сөйлесіп кетесі сөзіміз болар иншаллах. Ол да болса Аллахы Тағаланың хақлары турында. Хақ деген сөз, яғни Аллахы Тағаланың нәрсеге хақы бар, нәрсеге лайықлы ол. Әлбәттә инде Аллах Тағала бүтін нәрсеге лайықлы деп сіз әйтерсіз, шулай бит иман кетірген кішілер. Әмма инде Аллахы Тағаланың хақын үтәмәүче кішілер бик күп. Бұлар бірінші чиратта шулай бит имансызлар, Аллах Тағалаға ышанмаучылар, Аллах Тағаланың мақтамаучылар, ғибадат қылмаучылар һәм башқалар. Һәм нишләп алай? Нишләп Аллахы Тағаланың хақы бар? Һәм нишләп без Аллах Тағалаға ғибадат қылабыз? Шуны әзрәк кенә ачыклап әйтик шулай бит. Кемдер инде әйтергә мөмкин, мәсәлән, без намаз укыйбыз, ураза тотабыз яки анда изгелекләр кылабыз, шулай тиеш инде. Шулай тиеш. Нишләп тиеш? Чөнки Аллаһ Тәгалә ул безгә бит, беләсезме, менә Аллаһ Тәгалә килеп, шулай бит, мин дәһшәтле Алла, мин сезне теләсә нишләтә алам, шуңа күрә мин әйткәнне эшләгез. Алай дип Аллаһ Тәгалә әйтми. Аллаһ Тәгалә аңлата, нишләп без аңа гыйбадат кылырга тиеш икәнне. Аңлыйсызмы? Аллаһы Тәгалә шундый кыдрәтле була торып та, бүтән нәрсәгә хуҗа, алай гына түгел, Аллаһ Тәгаләне беркем хөкем итә алмый, беркем җаваплыкка тарта алмый, әмма Аллаһы Тәгалә алай да аңлата, нишләп без аңа гыйбадат кылырга тиеш, нишләп ул лайыклы бу гыйбадәткә. Мәсәлән, бу дөньяда кемдер, ниндидер кеше өстеннән хуҗа булырга мөмкин, шулай бит. Аңлатып тормыйча гына. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ар-риҗалу каввамуна ала-ниса", ирләр хатын-кызларга хуҗа, нәрсәгә? Чөнки ирләр акча тоталар, тәэмин итәләр хатын-кызны. Акча тоталар, тәэмин итәләр хатын-кызны. Анда аңлатыла шулай бит. Сәбәбе бар. Нишләп әти-әни балага хуҗа? Тапкан, тәрбияләгән, шулай бит һәм башкасы. Кай вакытта кеше аңлатып тормый. Вот просто мин хуҗа бетте китте. Я так сказал. Мин шулай дип әйттем. Кем соң син? Кем соң син шулай бит? Әле ул менә нидә шулай дип популяр иде урамда, бандитлар арасында шулай бит. Я сказал. Кем соң син? Кем соң син? Һәм нишләп мин сине тыңларга тиеш? Пистолетың бар, пычагың бар, шулай бит, шуңа күрә. Синең артыңда 15 кеше тора. Шуңа күрә мин сине тыңларга тиеш. Я сказал. Кем соң син? Менә бу әлбәттә инде тәкәбберлек. Аллаһы Тәгалә алай дип әйтми, я сказал дип. Аллаһ Тәгалә аңлата, нәрсәгә ул аны алай дип әйтә. Һәм нәрсәгә кешедән таләп итә Аллаһ Тәгалә гыйбадат яки буйсынуны. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, ул менә шушы гыйбадаткә нәрсәгә лайыклы булган һәм нишләп аның хакы бар? Безне тыңлатырга яки безнең истебездән хуҗа булырга. Менә шуны аңлата. Аллаһ Тәгалә шулай бит инде, әлбәттә аның аңлатулары бик күп аятларда. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Я айюхал инсану ма гаррака би раббикал карим". И кеше ди, Аллаһ юмарт булган Раббыңа карата сине нәрсә алдады ди? Нишләп син алдандың ди Раббыңа карата? Юмарт Раббыңа би раббикал карим. Аллаһ Тәгалә шундый матур исемне, шундый матур сыйфатын әйтә. Мин ди Кәрим ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди юмарт ди. Нишләп син алдандың миңа карата? Ягъни ничек алдандың? Нишләп син миңа буйсынмыйсың? Мине тыңламыйсың? Нишләп үзеңне тәкәббер тотасың? Аллаһ Тәгалә сорый, нәрсә булды сиңа ди? Нишләп син үзеңне шулай тотасың ди? Аллаһ Тәгалә әйтми бит, би раббикалдан шадид, шулай бит, каты анда, кавый, көчле. Я сказал деми Аллаһ Тәгалә, ул әйтә сорау бирә. Аллаһ Тәгалә сорау бирә.
Мә гаррака би раббикал карим. Нәрсә булды? Нәрсә алдады сине ди? Синең Раббың юмарт ди. Синең аллази халакака фасавака фаадалак. Ул сине барлыкка китерде, тигезләде, тезләде ди, ягъни сиңа матур сыйфат бирде ди Аллаһ Тәгалә. Булай гына түгел. Кәрим, юмарт, һәм нәрсә ди? Ул сине бит барлыкка китерде ди. Ясады бит ул сине ди. Нишләп син аңа буйсынмыйсың? Нишләп тыңламыйсың син аны? Аның бит сине тыңлатырга хакы бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә, йомшак ничек әйтә. Аңлата кешегә, акылына мөрәҗәгать итә кешенең шулай бит. Фи әйи сурати ма шаа рабб акабак. Нинди сүрәттә теләсә, шундый сүрәттә ясады сине ди. Ягъни безнең шушы сүрәтебез Аллаһ Тәгаләнең теләге, Аллаһ Тәгалә шулай теләде. Без шуңа күрә әйтәбез, тик торганда пластик операция ясарга ярамый дип. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән сүрәт бу шушындый сүрәт. Аллаһның теләге дибез. Әмма монда тагын башка шундый кызык искәрмәдә бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, ма шаа раккабак. Нинди сүрәттә теләде, шундый сүрәттә ясады ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә теләсә, синең кулыңны менә монда артка бәйләп куярга. Алай да буладыр ие. Әгәр теләсә, аягыңны кылактан менә монда чыгарып куйса, ой, алай да буладыр ие, шулай бит. Ничек җирисең син аннан соң? Кулың белән нәрсә эшлисең? Бүген күп кешенең кулы арттан чыккан шулай. Ну, әле аннан чыкса бөтенләй берәрсә эшли алмасы, шулай бит инде. Нәрсә эшләр идең син? Аллаһ Тәгалә сорый, нәрсә эшләр идең ди? Менә син бүгенге көндә ике аягыңда тез атлап йөрисең шулай бит инде. Тез гәүдәң синең. Фасавака тез гәүдәң синең матур ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кулларың үз урынында, бармакларың үз урынында синең. Күзләрең үз урынында. Менә син күзләрең артта булса монда нишләр идең? Алга барасың, артка карыйсың. Нишләр идең син шулай бит? Берәрсә эшли алмас идең. Бүгенге көндә бала туа, ниндидер җитешмәгән әйбер белән шулай бит. Аңа ничә операция ясыйлар кеше ясар өчен. Бер артлы операциялар ясыйлар. Булай тегеләй төзәтәләр, моннан итен алып тегендә куялар, күчерәләр шулай бит. Кайберләрен берничә ярдәм итә алмыйлар. Аллаһ, бу врачлар миллионнар акча түгә, яки врач түгә, яки анда минзраф түли аны шулай бит, яки анда страховка түли, яки башка нәрсә. Кайберләр бөтенләй түли алмыйлар. Миллионлаган акча түлиләр. Еллар буе операция ясыйлар. Аллаһ Тәгалә 9 айда бөтенесен матурлап тигезләп куйган кешегә. Нәрсә булды сезгә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин бит сезне менә шулай яраттым ди. Ник танымыйсыз сез мине ди Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Кеше әле аңлай гына түгел шулай бит. Аллаһ Тәгалә кешене яратып та, инде хәзер буйсынмый дибез шулай бит. Ләкин хәзерге кешеләр буйсынмау гына түгел, безне Аллаһ Тәгалә ясамады диләр. Шулай бит инде. Шунда җайлы гына әйтәләр алар. Аллаһ Тәгалә ясамады. Кем ясады соң алайса? Белмибез, но Аллаһ Тәгалә түгел. Шулай бит. Төгәл генә әйтә алмыйбыз. Инопланетяннармы ул, маймыллармы ул, шулай бит. Төгәл генә әйтә алмыйбыз, но Аллаһ Тәгалә түгел точно. Менә бүген фән шулай ди. Бүген фән шулай ди. Әллә нинди абсурд теорияңны әйт, аны кабул итәләр. Но Аллаһ Тәгалә дисәң кабул итмиләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гаҗәпләнеп сорый шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва фил арди аятун лил муқинин, ва фи анфусикум афала тубсирун. Шушы җир йөзендә ди, ышанучыларга Аллаһ Тәгалә билгеләр биргән ди, Аллаһ Тәгаләнең барлыгы турында. Сезнең үзегездә дә бар ул ди, күрмисезме ди. Аллаһ Тәгаләнең кыдрәтенә, барлыгына билгеләрне әйтә Аллаһ Тәгалә. Табигатьне карагыз ди. Тирә-юньне карагыз сез ди. Үзегезгә карагыз ди. Менә кешене күпме генә өйрәнсәң дә, шулай бит, гаҗәп организм кешенең организмы. Күпме генә өйрәнсәң дә, кешене син керәсең, өйрәнәсең, ачышлар ясыйсың. Аннан соң менә билгеле була, карале, ничек бу үзеннән үзе килеп чыккан икән соң. Без моны ничә еллар буе ачыш ясыйбыз инде, шулай бит, һаман ачып бетерә алмыйбыз әле. Ничек эшләгәнен аңлап бетерә алмыйбыз ди кеше әйтә. Әле менә әни дә авырып киткән иде. Эчендә авырта. Онкология дип уйладык, курыктык инде, больницаларга бардык. Бөгелде, бер атна буе ашамый, эчми, кысасы килә ди, туалетка эчки итә ди, тегеләй булай, бөгелеп ята. Барып карадылар, бер нәрсә юк абсолютно.
Абсолютно бір нәрсе жоқ. Сау сәлемет. Нәрсе? Элементарно дисбактериоз. Бактериялар жетмей шәкілікті. Элементар, жайбір шылай бетін. Әлі кішінің ішінде тағын тіріклік бар екен. Кішінің ішінде тағын нендедір тіріклік яши екен. Шул тіріклік болмаса, кіші яши алмай. Элементар рәвішті. Бактерияларын аша башлады, қатықлар ашай башлады, 10 күнде жүгіріп жүрей. Бір нәрсесі жоқ. Кішіні иренесің, шулай бет, иренесің, хаман ашылып бітмей әлі кіші. Аларны сен прибор белән генә күрми торган әйберләр. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, үзегезне карагыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва бада халқал инсана мин тин. Аллаһ Тәгалә кешене ясый башлады нәрсәдән ди? Балчыктан ди. Фумма жа'ала наслаху мин сулалатин мин ма'ин махин. Һәм Аллаһ Тәгалә аның нәселен тамчыдан чыгарды ди. Кимсетелгән тамчыдан. Ягъни Мәдинәдән, шулай бит, Мәдинәдән без тамчыдан чыкканнар. Шуңа күрә кай вакытта кешегә әйтәләр, син тәкәбберләнеп йөрисең дисең кешегә, шулай бит. Исеңгә төшер үзеңнең каян чыкканыңны диләр кешегә. Син 2 тапкыр җенестән чыккан кеше. Башта әтиеңнекеннән, аннан соң әниеңнекеннән. Ул әйбер белән сүгенәләр. Ә син шуннан чыккан 2 тапкыр. Син шуннан чыккансың 2 тапкыр. Тәкәбберләнмә. Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай шуңа күрә әйтә ул, шушындай түбән тамчыдан ди, без аны яраттык кешене ди. Шуннан соң шуннан кеше чыга, тамчыдан кеше чыга, шулай бит. Бүгенге көндә син әгәр дә заводтан чыккан машинаны ремонтлыйм дисәң, син аны машина ясый алмыйсың. Нормально. Заводтан чыкканга тиңләшми бер әйбердә. Бу ясаң да, запчастларын яңаны куйсаң да шулай бит. Ул яңа булмый, 50 ничә кат җамау куйсаң да син аңа яңа машина булмый. Шуңа күрә дә кеше дә шулай мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә ясаган кешене бер тамчыдан. Кичкенә генә әйбердән ясаган ул аны. Син бүгенге көндә заводтан чыккан машинаны да яңарта алмыйсың. Аллаһ Тәгалә юктан ясаган кешене. Мин тамчыдан сезне ясам, юктан ясадым ди мин сезне ди. Бүгенге көндә галимнәр әйтәләр, эмбрионнар беренче, икенче стадиясында бөтенесе дә ашаганнар, шуңа күрә алар бөтенесе бер хайваннан килеп чыккан диләр. Бу биологиядә шулай өйрәнсәгез, анда эмбрионнарның рәсемнәре дә тора. Шунда Аллаһ Тәгалә ясаган димиләр, әмма шушы бер хайваннан килеп чыкканына дәлил диләр алар. Бу яхшы. Ә нишләп соң алайса һәрбер салар үз юлы белән үсеп китә. Менә беренче стадияда бөтен эмбрион да ашаган булса, нишләп соң минем әнидән балык тумаган, мин туган. Маймыл тумаган, ушагандыр әзерәк бәлки шулай. Но маймыл тумаган шулай бит. Кеше туган, нишләп алайсың алайса? Әгәр дә алар беренче стадияда бөтенесе ашаган икән, нишләп соң ул стадиялар һәрберсе үзенең юнәлеше белән баралар? Бәлки аларга кемдер юнәлеш бирәдер. Бәлки кемдер аны контрольдә тотадыр. Юкмы? Алай түгелме? Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә менә буларны безгә аңлатып китә. Карагыз, уйлагыз инде әзрәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Сумма савваху ва нафаха фиhi мин рухиhi. Аннан соң Аллаһ Тәгалә кешене шундый матур итеп гәүдә бирде ди. Җан бирде кешегә ди. Җан бирмәсә, әвәләп куй шулай бит инде. Менә бүгенге көндә матур кызларны ясыйлар. Егетләргә, роботлар алар. Бик матур инде алар. Картаймыйлар бер качанда, резиновый инде алар, шулай бит. Күргәнегез бардыр инде. Телевизордан инде, булай чынлап түгел инде әлбәттә. Телевизордан күргәнегез бардыр инде. Кайберсе ыңгыраша да аның, кайберсе сүзләре дә әйтә, шулай бит. Тузмый ул, шулай бит инде, гел яшь булып кала ул. Син башына ашамый ул, ашарга сорамый ул. Но ул бит кеше түгел, җаны юган. Бу бит резин хатын кыз, теге чын булмаганда гына ярый ул. Әшинчене булса кирәкми, чыгарып ыргытасың аны. Бу бит чын булмаганда гына. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә җан бирдем ди. Аллаһ Тәгалә җан. Безнең җаныбыз үзе бер галәм. Галәмнән дә киңрәк һәм тирәнрәк. Безне тире итә шулай бит. Без ыңгырашып кына калмыйбыз, уйлыйбыз, фикерлибез, хәрәкәтләнәбез. Ниндидер шулай бит эшләр эшлибез һәм башкасы.
Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә буларның бөтенесен бирдем ди. Карагыз, булай гына эшләнә торган әйбер түгел. Һәрбер стадияны Аллаһ Тәгалә аңлата безгә. Карагыз инде ди, уйлагыз инде әзрәк ди. Кеше шуны карап та инде уйланмаса, шулай фикерләмәсә, ул инде хайван дәрәҗәсенә төшә һәм шуңа лаеклы булады. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем турында, җеннәр турында һәм кешеләр турында зур хәбәр йөри ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, укытсы хадис, мин ди, сезне яраттым, сезне ясадым ди. Ягъни җиннәрне, кешеләрне, хайваннарны. Ләкин ди, алар, ягъни кешеләр, җиннәр башкаларга гыйбадәт кылалар ди. Ягъни мин эшне эшлим, кемгәдер рәхмәт әйтәләр башка кешегә. Гаделсезлек шулай бит. Мин ясадым ди, әмма алар башкаларга гыйбадәт кылалар ди. Мин аларга ризык бирәм ди, алар рәхмәтен әйтәләр башкаларга ди. Мин аларга ризык бирәм ди. Менә мин дә теге исем кушырга барганда, гел ачуланам, сүгәм теге кемнәрне. Әтиләрне. Әйтәм, менә бала тапкачтан инде шулай бит, нәрсә дип язып куйдыгыз машинагызның тәрәзәсенә? Спасибо за сына или спасибо за дочь дип язып куялар шулай бит. Кемгә спасибо? Хатынга инде шулай бит. Алып бирәләр анда алкалар, изекләр, шубылар, вот, менә тапкан бит инде. Әйтәм, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтергә онытмадыгызмы? Онытмадыгызмы? Чөнки хатын кызга зур хезмәт күрсәтте. 9 ай буе шушы баланы үзендә йөртте шулай бит. Әмма ул аны йөртер өчен нәрсә эшләде? Көн-төн ул аны эчендә казынып утырдымы, бала ясыйм дип. Ул ашады, йоклады, шулай бит инде. Үз эшләре белән шөгыльләнде, телевизор карады, анда телефонда утырды. Бала үсте. Баланы кем үстерде? Кем ашатты? Шуңа күрә син онытма, рәхмәт әйтергә Аллаһ Тәгаләгә дә. Аллаһ Тәгаләгә дә рәхмәт әйтергә онытма шулай бит. Үзең өчен дә, балаң өчен дә, һәрбер нәрсә өчен дә. Башка кешеләргә генә рәхмәт әйтеп калма. Миннән дә Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр вакыт яхшылык килә ди. Менә алардан ди, кешеләрдән, ягъни һәм җиннәрдән миңа гел начарлык менә ди. Аллаһ Тәгалә гел яхшылык кыла кешегә, һәм җиннәргә дә шулай ук. Аллаһ Тәгалә ризык бирә, гафу итә, кичерә, күз йома кешенең хаталарына, балаларын биреп тора, сәламәтлеген саклап тора, бөтенесендә. Кеше йоклап китсә шулай бит, кешенең йокысын Аллаһ Тәгалә караулап тора. Сез әйтерсез, ничек Аллаһ Тәгалә безнең йокыны карауласын? Йоклаган вакытта үлмәсен дип, тыгылмасын дип, ягылып пешмәсен дип, һәм башкасы дип. Аллаһ Тәгалә синең йокламыйча синең йокыңны караулап тора. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә йокыга мохтаҗ түгел, әмма ул сине кайгыртып, син бит йоклыйсың рәхәтләнеп, сыра, сиңа кайгың юк шулай бит. Яттың да йоклап киттең син, хәтта исерек тә урамда йоклап китеп, шунда уянып китергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә аны да кайгыртып саклап тора. Аның сесен саклыйсың, шулай катып үлсен шунда. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны да саклый, аны да кайгырта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, миннән сезгә дә гел яхшылык килә ди, сездән миңа гел начарлык ди. Рәхмәтсезлек, гел җитми сезгә, имансызлык. Гынах кыласыз да ди, миңа сылтыйсыз да яннан соң Аллаһ Тәгалә. Начарлык килсә, нәрсә? Аллаһ Тәгалә гаепле. Яхшылык эшләсәгез, без булдырабыз. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә булдыра түгел, без булдырабыз. Начарлык булса, Аллаһ гаепле. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа сездән гел начарлык килә ди. Мин ди сезгә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезнең мөрәҗәгать итәм яратуыгызга ди, мәхәббәткә ди. Һәм дә ди, сезгә рәхмәтемне насыйп итәм ди. Сезнең шушы яхшы хисләрегезгә мөрәҗәгать итәм ди. Сезнең яхшы хисләрегезгә, акылыгызга, иманыгызга мөрәҗәгать итәм ди. Яратуыгызга ди Аллаһ Тәгалә. Сез минем гел ачуыма мөрәҗәгать итәсез ди. Ягъни ачуымны китерәсез ди. Мин сезнең үстерергә тырышам, яхшы хисләрегезне күңелегездә ди. Сез ди гел минем ачуымны чыгарасыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мине риза итәр өчен тырышмыйсыз ди. Мин тырышам сезне риза итәргә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Сез тырышмыйсыз мине риза итәргә ди. Ничек Аллаһ Тәгалә төгәл әйтеп бирә кешенең шулай психологический портрет намында. Кеше нәкъ шундый.
Аллах Тағала айтты, әлбәттә дә мен деп бай дей, сізге мұқтаж түгел дей. Сіз де мені тыңламайсыз дей, менға бойсынмайсыз дей. Өзіңіз бит, гіл менға мұқтажсыз дей. Өзіңіз гіл менға мұқтаж дей. Менсіз сіз бір нәрсе эшлей алмайсыз дей Аллах Тағала айтты. Менә шундый кешенең тәкәбберлеге шулай. Шуңа күрә Аллах Тағаланың хакы бар гыйбадәткә һәм безнең аңа буйсынуыбызга. Моны бер ишарәттә булмый, бу факт. Шуңа күрә безнең гыйбадәтебез ул безнең яктан изгелек түгел, ул норма. Ул безнең яктан без менә намаз укыдык та, вот мен мощный намаз укыдым, шулай утырасың тәкәббер. Син Аллаһы Тәгаләгә тиешен бирдең. Тиешен бирдең, бирмәсәң, шулай бит син гынахлы буласың. Син тиешен бирдең, әле тиешен биреп тә Аллаһ Тәгалә сиңа савап бирә. Тиешен эшләгәнгә күрә савап бирә. Менә шуның өчен онытмаска кирәк мөхтәрәм кардәшләр шушы хакларны. Инде иншаллах русчада сөйләп китербез. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о правах Аллаха Субханаху ва Тааля. Вы знаете, что есть у каждой вещи и у каждого живого существа свои права. Права имеется в виду, то есть на что он претендует и достоин. В этом мире мы всегда чему-то, кому-то, то есть слушаемся, подчиняемся и так далее. Есть субординация определенная. В этом мире, когда субординации нет, то, сами понимаете, наступает хаос, беспредел. У детей есть определенные, то есть, да, обязанности перед родителями, у родителей там перед детьми и так далее, и тому подобное. У каждого есть свои права. Даже есть право неодушевленных предметов. Даже есть у них права определенные. Например, у земли есть свое право, чтобы вы не сеяли нечестие на этой земле. Земля будет жаловаться на нас, что мы проливали кровь на ней и так далее. И часто во всех этих вот правах мы забываем о праве Аллаха Субханаху ва Тааля. О праве Аллаха, чтобы мы признавали Его как Аллаха, как Создателя, как Властелина, как Господа, и поклонялись Ему и подчинялись. Вот об этом праве люди очень часто забывают, думая, что это хобби. Ну, хочешь поклоняйся, хочешь нет. Очень часто еще люди говорят, Бог не нуждается в твоих поклонениях. Действительно это так. Типа можешь не поклоняться. Да, Бог не нуждается. Альхамдулилля, Он самодостаточен. Ты нуждаешься. Ты нуждаешься. Если ты не будешь право Аллаха отдавать, ты будешь несправедливым. То есть заалим, притеснителем. Ты будешь преступником. И, соответственно, получаешь соответствующую награду в судный день. Люди иногда думают, вот, например, почему же неверующий получает вечный ад? А вот, по идее, он ничего плохого не делал. Он пришел в этот свет. Он был очень культурным, очень воспитанным человеком. Женился, детей вырастил, работал честно. Никому ничего плохого не желал и не делал. То есть жил достойно. И умер, похоронили его, и чтут его тоже достойно все. Но в Бога не верил. Почему же он попадает в ад? Потому что наравне вот с его воспитанием, культурой и так далее, он отдавал право, то есть выполнял право окружающих. Но он не выполнял право Создателя, Аллаха Субханаху ва Тааля. Часто я задаю вопрос, когда мне так спрашивают, я часто задаю такой вопрос. Я говорю, вот идеальный человек, представьте, говорю, все щедрый, хороший и так далее. Душа компании, добрая и тому подобное. Все, у вас сложилось об этом человеке уже определенное впечатление. Я говорю, он хороший, однозначно хороший. Он тебе чего плохого не делал. Но я говорю, есть один минус. Он родителей бьет раз в неделю. По расписанию. Приходит, бьет их кулаками, ногами запинывает. А потом на улицу выходит милейший человек. Милейший человек. На работу ходит, даже помогает людям. Последние штаны готов отдать и так далее. Ну вот раз в неделю бывают у него такие сдвиги. Он же никому вокруг плохого не делает. Только родителям. Только двум людям, которые его родили. Только двум людям. Все. И соседям их родителей тоже хороший человек. Он тоже им добро делает. И для своих соседей тоже добро делает. И своих детям тоже добро делает.
просто двум людям, своим родителям, вот руками, ногами бьет и так далее. Он хороший человек? Он говорит, нет, говорит, он плохой человек. Почему же он плохой? Он же никого вокруг не трогает, только родителей. Возможно, родители сами виноваты, что его таким вот родили, да, такого рода. Значит, получает по заслугам, может быть, даже. Почему же вы считаете его плохим? Потому что трогать родителей, обижать, это святотатство. То есть это все. Это конченый человек. И все его добрые дела перечеркиваются. Когда он поднял руку на своих родителей. Все, перечеркивается. Ну так представьте, говорю, что есть существо, которое выше родителей. Который дал этих родителей, самих, дал этому человеку и детей, и все, и имущество, и здоровье, и так далее. И вот он поднимает руку и ногу на этого Создателя, но дотянуться не может. Это Аллах. Это Аллах. Теперь, говорю, поняли, почему этот человек считается плохим перед Аллахом? Почему он заслуживает вечный огонь, вечный ад? Потому что право Аллаха выше всех прав. Он создатель всего. Он создатель и людей, и джиннов, всего живого и неживого. А ты ему это право не отдаешь. Ты не благодаришь его за его милости, блага. Ты что делаешь? Приписываешь его труд другим созданиям. Или же даже просто приписываешь это к случайности. Говоришь, вот это само по себе появилось там или еще что-то такое. Поэтому право Аллаха, дорогие друзья, великое право. Такой человек, который не выполняет его перед Аллахом, он будет виноватым. И поэтому неверующий человек, каким бы он хорошим на земле не был, перед Аллахом это плохой человек. Поэтому его остальные хорошие дела не засчитываются. Это самое великое право. Право Аллаха быть Аллахом, поклоняться Ему. Дорогие друзья, Аллах Тааля нам объясняет это право на пальцах. Просто. Аллах Тааля не поставил атомную бомбу сверху у нас. И не говорит, не будете слушаться, нажму кнопку. То есть Аллах Тааля так не шантажирует. Аллах Тааля не пугает таким образом. Аллах Тааля обращается к нашему разуму и логике и говорит, посмотрите, говорит, все вокруг. Посмотрите на меня, посмотрите на себя. Подумайте, откуда все это произошло. Почему я достоин, чтобы мне поклонялись. И вы мне будете поклоняться по достоинству, то есть как надо, как полагается. Но я вас не обделю, говорит Аллах Тааля. Вы делаете то, что обязаны, но за эту обязанность я буду вам отдавать в разы больше. Например, мы знаем, что вот ты пришел на работу, например, да, там начальник, надо его слушаться. Иногда начальника надо слушаться просто так, безвозмездно. Безвозмездно надо хвалить его костюм, его любовницу, его новую машину, его дела, его красивые слова, смеяться над его анекдотами. Это безвозмездно. Это безвозмездно. Помимо того, что ты обязан, ты выполняешь работу, деньги получаешь, вот остальное это безвозмездно. А когда ты перед Аллахом что-то делаешь, обязанность свою, ты получаешь за эту награду. Если ты что-то большее сделал, это тоже не безвозмездно. Аллах Тааля начинает тебя любить. Аллах Тааля начинает тебя любить. Был такой случай с одним президентом из наших стран СНГ. Пришел его как сказать это? Не подкаблучник. Ну, может быть, подкаблучник даже, да? Можно сказать, потому что тоже же ботинки, каблуки там и так далее. Лизун, да. И он так ему комплименты делает, так лежит, так все. И этому президенту просто тошно стало, надоело, и пнул его по попе. Отстань, говорит, от меня. Просто пнул его. Это реальная история. Вы знаете даже, уже предполагаете, что это за президент, какой страны. А потом, знаете, что говорит этот лизун? Извините, говорит, что моя попа оказалась около вашей ноги. Вы понимаете? То есть, ты можешь подлизываться, можешь пинок получить еще за это подлизывание. Тошноту вызвать у этого, кому ты подлизываешься, но с Аллахом не так.
чем больше ты Аллаху Тааля поклоняешься, любишь Его, Аллах Тааля тем больше тебя вознаграждает. Вы знаете, известный хадис Аллах Тааля говорит: я таков, каким меня считает мой раб. Я буду с ним, когда он поминает меня. Если он поминает меня в своей душе, то и я помяну его в своей душе. Если он помянет меня в обществе, то я помяну его в обществе более достойном, чем его общество. Если он приблизится ко мне на 5, я приближусь к нему на локоть. Если он приблизится ко мне на локоть, я приближусь к нему на сажень. Если он направится ко мне пешком, я направлюсь к нему легким бегом. Аллах Тааля говорит: пожалуйста, никогда Аллах Тааля не рассердится, если мы будем любить Его. Никогда. Он, наоборот, еще сильнее будет нас любить. Это не тиран, который сидит с кнопкой от атомной бомбы и не пугает. Он говорит: если вы будете меня любить, я буду вас любить еще больше. Вознагражу вас еще больше. Дам вам еще больше. Аллах Тааля говорит. Понимаете разницу? Почему люди тянутся не к Создателю, а к созданиям? Это удивительно. Также Аллах Тааля говорит, это Пророк ﷺ говорит: чтобы из запретного ты не оставил ради Аллаха, Аллах непременно заменит тебе это тем, что лучше этого. То есть Аллах Тааля, когда ты ради Аллаха оставляешь что-то запретное, то, что Аллах Тааля не любит, Аллах Тааля заменяет это тем, что тебе нужно. Халялем заменяй. 100%. Вы оставили работу, которая харам. Не побоялись, ушли. Аллах Тааля заменит вам эту работу халяль работой. Не думайте, что вы оставили это и все, больше у вас ничего не будет. Вот вы ради жены, например, отказались от мечты Мустанг купить. Форд Мустанг. У вас была мечта двухдверная, только для вас. Мощь. Сели и поехали. Жена говорит: не бери. Говорит: ну ладно, все. Голову опустил, не купил ты этот Мустанг. Да? Купил ей красненькую машину. Что будет за это? Ничего не будет. Ничего за это. Вы чем-то заменили этот Мустанг, она вас будет пилить на 0,5% меньше. По другим причинам. Не из-за того, что у нее нет машины, потому что то, что ты купил, все равно ей не подходит. Как-то я купил жене телефон. Я с этой же женой развелся уже, не переживайте. Купил жене телефон. Я сказал: какой тебе телефон? Возьми, говорит, любой. Любой телефон. Любой. Мне нужно просто разговаривать. Пошел, купил. Нормальный, функциональный, туда-сюда там. Дал ей. Через пару дней говорит: мне, говорит, этот не нравится, отнеси обратно. Я говорю: как я вот сейчас пойду и скажу, что моей жене телефон не понравился? Я говорю: я тебя спросил, какой телефон? Ты сказала: любой. Любой, правильно же? Я что-то не понимаю в женщинах, может быть. Я до сих пор, для меня не загадки. Вот 40 с лишним лет уже прожил, до сих пор понять не могу. Просто надо смириться с этим, да? Говорит: я этот не хочу. Просто все. Ты не угодил. Все равно ты не угодишь. А когда ты Аллаху делаешь что-то, чем Аллах Тааля доволен, Аллах Тааля награждает тебя. Он будет тобой доволен. Мало того, что доволен, Он еще тебя наградит. Он тебя не обделит, не оставит. Только с Аллах Тааля так работает, больше ни с кем. Никто в мире так не благодарен, как Аллах Тааля. Никто. Никто вам. Вот вы дружите с кем-то, да, вы думаете, искренне дружите с кем-то. Вы думаете, он отплатит вам за вашу дружбу? Не ожидайте этого, разочаруетесь. Вы разочаруетесь. Поэтому наша дружба ради Аллаха, чтобы Аллах Тааля вознаградил. Вы любите кого-то, думаете, и он меня любит так же. Нет, он любит меньше. Он никогда не отплатит вам за вашу дружбу, поэтому у нас любовь ради Аллаха. Вы сделаете кому-то добро и думаете, ждете от него, что он тоже поступит так же. Не ждите. Поэтому наши дела ради Аллаха. Мы ждем награды только от Аллаха. То самый благодарный – это Аллах Тааля. Больше никто вас не отблагодарит. Что-то сделали жене, детям, даже родителям – не ждите спасибо. Другу что-то сделали – не ждите спасибо. Только от Аллаха Тааля ждите. Он отблагодарит. Вот это в этом и заключается суть веры, благодеяния и так далее. Также
Пророк ﷺ сказал: того, кто ищет довольство людей, гневя Аллаха, Аллах отдаст на откуп людям этого человека. То есть его дела будут отданы на откуп людям. А мы сказали, что люди неблагодарны. Если ты сегодня их поднял, завтра они тебя опустят. И ты спросишь, за что? Скажешь: не спрашивай, все, иди отсюда. Ты выработанный ресурс. Поэтому ради довольства Аллаха надо стараться, говорит. А того, кто ищет довольства Аллаха, гневя людей, даже он делает то, что Аллах Тааля доволен, но люди недовольны им за это. Какие-то у него есть дела, да? Аллах Тааля избавит от трудностей, связанных с этими людьми. Аллах Тааля избавит. Все. Не переживайте, говорит. Весь мир против вас, но вы угождаете Аллаху. Никто вас не победит. Но как только вы начнете искать довольство людей, вы попадаете в плен к ним. И все, они вас уже победят. Поэтому, дорогие друзья, еще один аят только зачитаю. Уже это много уже, да, затянулось. Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. «Уман ахрата ан зикри фаинна лаху маишатан данка, ва нахшуруху йоумал киямати а'ма». Кто, говорит, отклоняется от поминания нас, меня, говорит Аллах Тааля, то есть, не поклоняется, не верит в Аллаха, у того будет жизнь тяжелая, трудная. Дело не в нищете или в богатстве. Вот есть богатые люди, они живут тяжело, трудно. Им тоже тяжело, вот не понимаю. Тяжесть, она в душе, она не снаружи. Если вы видите гладкие лица там, да, этих улыбающихся олигархов и так далее, вы думаете, им легко? Это им тяжело, вы даже не представляете, они завидуют вам. Я же вам говорил, когда с этим человеком разговаривал, он спрашивает: ты в своем доме живешь? Я говорю: да. Сколько, говорит, квадратов? Я говорю: 96, говорю, где-то 100. Я говорю: это, говорит, моя мечта. Я говорю: а у вас сколько? 500, говорит. Почему это его мечта? Потому что много, тяжело ухаживать, следить за этим, платить коммуналки, убирать и так далее. То есть, я думаю, да, 100 квадратов, 500 было бы хорошо. Он мне сказал: нет, тяжело, говорит, тяжело. Вот у меня 100, тебе хорошо. Он завидует, понимаете? Он завидует. Вот едет какой-нибудь там такой миллиардер и так далее в деревню, видит человека, мужика, сидит на берегу, рыбачит, да? Он говорит: вот все бы отдал за такую жизнь. Он говорит: он не может это сделать, понимаете? Он не может себе позволить вот так вот сесть, порыбачить там и так далее. Там. Этому мужику никто не звонит, никто его не теребит, никто ничего не просит, да, и так далее. Все. Сидит на рыбу, все, и рыбачит. Поэтому тяжесть, она вот здесь. Когда Аллах Тааля говорит, что он проживет тяжелую жизнь, тяжелая жизнь, она не внешняя, она вот здесь. Он будет жить, такой человек, вроде бы все у него есть, ты снаружи думаешь, что он счастлив, нет, он не счастлив. У него тяжелая жизнь. Бывают инвалиды, которые, наверное, всю жизнь страдают. Нет, они могут прожить легко. Они скажут: мне на душе легко, альхамдулилля. Они не переживают, где Саныч, он постоянно улыбается, да? Да, постоянно улыбается, постоянно радостный и так далее. Я его никогда не видел, чтобы он переживал, жаловался на что-то там и так далее, да? Видели когда-нибудь? Никогда не видели. Понимаете вы? Легко, понимаете? Вот за эту легкость могут люди миллиарды свои отдать. Поэтому Аллах Тааля говорит, что если это из-за того, что не поминают Аллаха. Будешь поминать Аллаха, тебе будет легко в любом положении. И еще, если ты не будешь поминать Аллаха, в судный день мы воскреснем тебя слепым. Потому что ты был в этом мире слепым, не видел знамения, не видел истину, и там будешь уже реально слепым, и тоже будешь страдать от слепоты, не знаешь, куда идти, кому идти там и так далее. Поэтому, дорогие друзья, это право Аллаха Субханаху ва Тааля. Мы должны соблюдать по праву, именно по праву, по справедливости. Поэтому это забывайте, никогда не расстраивайтесь, никогда не думайте, что вам тяжело вставать там на намазы, там уразу держать и так далее. Это справедливость, это право Аллаха Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء إلى آمين.